Гарифуллиннар семьясының Сабан туйга дип әзерләнгән бүләге. Гарифуллиннар семьясының Сабан туйга дип әзерләнгән бүләге. Бу инде безнең Сабан туйга бирнә җыю, яулык җыю элек-электән менә ата-бабаларыбыздан килгән гореф-гадәтләрнең берсе булып килгән инде. Бу йоланы мин менә кечкенә вакыттан ук, кечкенә вакыттан ук баштарак абыйларга ияреп чыгадыр идек инде үзебез. Элек-электән менә шулай җегетләр белән матур иттереп җыелып, Сабантуйга бирнә җыюларны оештырабыз. Менә хәзерге вакытта да бу бик актуаль булып бара. Авылыбызның егетләре һәрберсе менә үз теләге белән чыгып, шулай җыелып, шушы матур йоланы уздыруда катнашалар. Үзе бер күңеллелек, авыл белән ял итәсең, бәйрәм итәсең, үзе бер күңелгә рәхәтлелек дип әйтәсе килә инде. Елга бер килә торган гына бәйрәм инде, бик матур бәйрәм. Бернинди дә теге башлап йөрүчесе юк инде. Беркем дә моның белән идарә итми. Без менә авыл егетләре үзебез шулай иттереп ел саен җыелып, шулай оешып, шушы матур йоланы бергә-бергә уздырып җибәрәбез. Үзебезгә менә күңелебездә бар дип әйтәсе килә, үзебезгә э, ничектер рәхәтлек бирә шушы матур бәйрәм инде. Мәңге рәхәт яшәгез! Без моңга шундый гашыйк, шундый яшьләр, моңны бик яратабыз, татар җырларын бигрәк тә инде. Шул татар җырларына яшьтән үк күнегеп үскәч, без аларны яттан беләбез. Бик тә Салават Фәтхетдиевның җырларын яратабыз инде. Аның җырлары менә күңелгә бәреп керә торган, күңелдән чыга торган җырлар. Арада иптәшләребез дә баянда уйнагач, шуңа күрә бик яхшы, бик рәхәтләндереп җырлыйбыз. Яшәп үссеннәр, укучылар әйбәт укысын. Рәхмәт, әмин шулай булсын, апа. Давай Сорур апайның матур теләкләре өчен. Сорур апайның Сабан туйга дип әзерләнгән бүләге. Сорур апайның Сабан туйга дип әзерләнгән бүләге. Апалар, исәнмесез, бәйрәмнәр белән сезне. Исәннәрмесез, сезне дә бәйрәм белән. Сабан туйлар шушылай үткәреләдер үзе барыбер. Бу вакытта күп мул тормышлар түгел, үзенә күрә бик тә ярыйдыр я. Хәзер халык бик бай, ниләр, бүләкләр дә бик зур бирәләр име. Ул вакытта шул әз әйберне күп итеп алып, матур буладыр сабан туйлар. Без яшь чакта да шушындый бик матур иде. Ну, без яшь чакта авылда тоже яшьләр бик күп буладыр иде. Шушылай тоже гармуннар белән җырлап, биеп, кызлардан Кулъяулык алмыйчан капка төбеннән китмиләр иде. Авылда торып калган авыл халкына бик зур рәхмәтләремне әйтәм. Авыл яши, авыл бетмәсен иде, авыл яшәсен иде. Без шул теләктә. Без әле ул вакытларда аңлап җиткермәгәнбез авылның бетәчәген. Хәзер менә без аны үзебез олыгайгач инде аңлыйбыз. Авылда яшьләр хәзер күбрәк калсын иде, күбрәк эшләр булсын иде яшьләргә. Гөлинәнең егетләргә Сабан туйга дип әзерләнгән бүләге. Һәрбер өйдә, әгәр дә инде кияүгә чыкмаган кызлардан менә кулъяулык сорау бар инде. Ул кызлар инде Кияүгә чыкмаган кызлар үзләре менә Сабантуй алдыннан әзерләнеп яулыклар чигеп торалар инде. Бөтенесе дәме? Бөтенесе дә кияүгә чыкмаган кызлардан менә кулъяулык сорау бар, чигелгән кулъяулык. Үзләренең үзләренең сөйгән ярларына бирергә мөмкиннәр, инде күрше егетләренә, монда дусларына бирергә мөмкиннәр инде. Ә, ә инде егетләрнең үзләренә бирмәсәләр, баянистның баянчыга кулъяулыкны җыеп барабыз да инде ахырдан егетләр белән шул урамнарны әйләнеп урап бетергәч инде кулъяулыкларны шулай иттереп бүлешәбез инде һәрбер егеткә. Фирүзәнең егетләргә Сабан туйга дип әзерләнгән бүләге. Кызлар монда кулъяулыклар чиккәннәр. Сез кызлар, исемнәрегез ничек була? Илзирә, Фирүзә һәм Ясминә. Бөтенегез дә чиктегезме? Әйе. Менә әйтәләр бит инде чикмиләр алар, берәр кая эшләткәннәр генәдер дип. Юк, Дөресме? үзебез чиктек. Ел саен әзерләнеп, эштән кайтып, атна саен, ну, атнадай ахырында көтеп алабыз. Ничә ел инде менә чигәсең үзең? Үзем дә менә башлаганнан бирледер инде. Без мәктәптә өйрәндек, әни, апа өйрәтте. Әни дә үз яшь вакытта чиккән дәфтәрләрен күрсәткәне бар, үзенең чигү үрнәкләрен. Шуннан карап, өйрәнеп, без дә шулай әзерлибез ел саен. Мин шушы авыл Олы Шыңар кызына өйләндем. Хәзергесе көндә шушы үзебезнең авылда, Олы Шыңарда авылга төпләнеп калырга җыендык. Бөтен яшьләр Казанга китеп бара хәзергесе вакытта. Авылда яшьләр калмый. Менә без авылда калырга булдык. Алла бирсә, авылның киләчәген күрергә, Алла бирсә, матур итеп бәбиләр алып кайтып, авылларны шаугыр килеп тотарга исәп. Әле яңа гына, мәсәлән, килен булып төшкән кызлардан инде чигелгән сөлге сорау бар, менә андый йола да бар. Безнең авылда Аллага шөкер, кызлар барсы да уңган, булганнар, иренмиләр, ялкаулар түгел. Ул йолаларны да менә истә тотабыз инде. Бездә дә бар андый күренеш, әйе, хатын кыш буе матур итеп бизәкләп килен сөлгесе чикте. Егетләр, яшь киленнән сөлге! Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт! Яшь килен Айгөлдән Сабан туйга дип әзерләнгән сөлге! Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт! Бу сөлгене алдан чигә башладым, Сабан туйга әзерләнеп. Аңарчы берничә ел кулъяулык чиктем. Башта инде кечкенәдән сорый башладылар инде, башта алданрак чигә башладык. Аннары инде 3 ел рәсем белән йөрдек. 3 ел рәсемгә дип багышлап чиктем. Элек-электән килгән гореф-гадәт булгач, күптәннән чигәбез. Яулык җыеп бетергәннән соң, монда күп кеше инде йомырка бирә инде анда Сабан туйга бүләккә. Менә элек-электән килгән йола инде ул да. Без шул йомыркаларны алып инде болынга, су буена төшеп инде шунда күкәй тәбәсе кыздырырга төшәбез инде һәрбер бөтен менә яулык җыйган егетләр шунда бергә. Кич белән инде алай. Бик күңелле, карап, яшьләр күп, Аллага шөкер. Җылларга тынычлык бирсен, кайгы-хәсрәт бирмәсен, бәла-казалар күрсәтмичә, сугышлар булмыйча, бәхетле булып яшәсен. Бар кеше дә Ходаем, рәхмәтле Ходаем. Җылларга тынычлык бирсен. Корылыклар күрсәтмәсен, ачлык, ялангачлар күрсәтмичә, куанып, шатланып, киләсе елларга да бар балаларыбыз да, оныкларыбыз да, онычыкларыбыз да, киленнәребез дә, кияүләребез дә күргән насыйп итсен шушы матур көннәрне Ходаем. Кеше ярыннан, һей! Уйлап карасам бер, синең ярыңа да шулай кагылучы табылыр. Кагылучы табылыр. Җиләкле җәйләрнең Яшьлегемне җырга салыр чакта, Кушты җырларсың апарым. Кайткан чакта Сарман буйларында, Яннарымда мәңге калдылар. Кырын эшен ташлап кыр якка.